Менә Земфирыбыз авырып китте әле, өлкән консультантыбыз безнең. Нишләргә белмичә озак ятканнан соң имбир эчемлеге эчәргә булдым ди Земфир әйтә. Имбир эчемлеге һәр вакыт булыша, менә салкын тиеп китсә, температуралап алсам, әзрәк менә шушны кайнар су белән бергә ясыйм да тәмләп эчеп куям. Менә әзрәк ятып торгач хәл керә. Минем җәмәгать эчем авырта инде, күбрәк ашалса, аеруча менә кунакка барасың. Ой, эч авырта инде, изжога, үтерә генә. Менә шушындый үсемлек суыгына, үсемлек эчемлеге генә ярдәмгә килә миңа һәр вакытта да. Дарулар эчмим мин гомумән, бары тик үсемлекләр белән генә дәваланам элек-электән. Аеруча менә шушындый эчемлекләр бик файдалы. Менә хәзер шашлык сезоннары китте безнең. Күбрәк ашала, кызган әйберләр дә күбрәк китә. Шуңа күрә менә ашказанны дәваларга кирәк әзрәк. Дарулар эчмичә генә.